Мен пустарин болып, биыл май айында келдім мына, іште баштадым енді. Әлеке пустарин шықты да, шының іш болмағач, келдім мен пустарин болып. Сол газетабай отырамыз енді, тұтастар, Ватан Татарстан, достық, шының іші. Түрлі газета бар енді анда, біз журналар бек көп. Газета журналарына бек көп келіп те бұл енді, түрлі газета алалар біз қазір. Түрлісін алалар. Укилар енді. Халық газета журналларны яратып укыймай көпләп алдырамында хат ташучының ролі зор. Атнаға 4 тапқыр шығушы газетаны ерак барып ерейсе дип хат ташучы атна азағында гына кышак тутырып алып келсе, укучының аны игътибарлап укырга вакыты калмый, булса да дөнья яңалыкларын соңарып белү кимгә кызыклы. Шәһәр мәдәният сарайының киши залында Ватаным Татарстанлылар Нурлатылар белән очрашуны шундый фикерләрдән башлады. 95 жыл яшәү, 95 жыл буе чыгу дәврендә газетаның үзенең приоритетлары, үзенең кыйбласы барлыкка килә. Мин Ватаным Татарстан газетасының кыйбласы хакимият белән халык арасындагы диалогны оештыручы дип карыйм. Без һәр атнага диярлек безнең бригадалар белән алга чыгып китеп, менә шундый халык белән аралашу өчен яшерен патрон түгел. Газеталарның күбесе шул Казанда, Төбәктә утырып, интернеттан алынган, инде күптән мәгълүм булган әйберләрне татарчага тәрҗемә итеп дип мәсәлән кызык эзләп язылган материаллардан хасыл. Ләкин тормышның кызыгы миңа калса менә авылда, җирлектә. Аны бернидә интернеттан алып та файдаланып булмый. Кеше белән аралашканда, кеше белән сөйләшкәндә генә теманы тоясың. Почта хезмәте белән кызыксыну тик торган түгел, чөнки почта хезмәтендәге проблемалар бүген бихисап. Аларны хәл итүдә шулай менә шундый җитди матбугат тыкшырырга тиеш, җитди матбугат катнашырга тиеш миңа калса. Чөнки бөтенесе алда кил дип утырып таратан заман түгел, бүген проблемаларны күрсәтеп кенә калмыйча, аның ничек иттереп хәл итәргә дигән мәсьәләләргә дә килеп баса бит. Журналист ансында белергә тиеш, әгәр дә ул темада булса. 19 мең дана тираж белән басылып чыгучы газетаның үз укучылары гына түгел, үз йөзе, үз эш алымнары бар. Кайчандыр хөкүмәт сәясәтен алга сөрүче генә газета булудан туктаган Ватаным Татарстан бүген төрле яшьтәге, төрле белем дәрәҗәсе булганнар да үз сәхифәсен таба ала торган басма. Газета күтәргән темалар тормыш көнкүрешнең бөтен өлкәләренә кагыла. Ватаным Татарстан газетасы бик тә эчтәлекле, бик тә мәгънәле газета. Аның кайсы гына битен ачсаң да, кайсы гына битен ачып карасаң да, анда һәрбер ничек дип әйтим инде, һәрбер балаларга да бар, өлкәннәргә дә бар. Кирәкле проблемаларны күтәрәләр. Кирәк вакытта киңәшләре бар, дин буенча да бар. Төрле мәгънәләр, төрле карашлы кешеләр өчен барсы өчен бик мәгънәле, бик тә файдалы газета. Бүгенге көндә мәгълүмат җитмәүдән зарланган кеше юк. Ә менә безгә нинди мәгълүмат җиткерелә, монысы инде икенче мәсьәлә. Сәясәт һәм негатив хәбәрләрдән туган укучыга шатлыклы һәм киләчәккә өмет бирүче мәгълүмат җитеп бетми. Позитивка курс алуны республика җитәкчелеге дә максат итеп куя. Без инде менә күбрәк газетада инде позитив әйберләр, темалар яктыртырга тырышабыз. Чөнки менә хәзер соңгы вакытта халык тәмам туйды, теге кара темаларга язылган, начар темаларга язылган темалардан туйды. Кайсы гына матбугатны ачып карама, телевидение күрмә, һәрберсендә дигән үтереш суеш, шуңа күрә инде менә халык безнең үзебезгә дә белән халык белән аралашкан вакытта да безгә инде менә тормышта ничек яшәргә һәм ничек тормыш алып барырга кирәк, менә шушы темаларга яктыртуыбызны сорый. Очрашу бер яклы гына булмасын өчен Ватаным Татарстан газетасы хезмәткәрләре Бикыл авылында да булып, үз укучылары белән якыннан таныша һәм аралаша алды.